الله أكبر الله أكبر. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، Peygamberimiz Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem aytgan: "Inna Ashura yawmun min ayyamillah." Dürüstlükte Ashura kuni ul Allah'ның bir kuni. Ягъни Аллаһ пәйгамбәрләренә ашык итеп ярдәм күрсәткән көннәреннән булып тора, аның нигъмәте булып тора. Аллаһ Тәгалә пәйгамбәрләрнең тарихын укысак, безгә күп хәбәр итә, ничек итеп ул ашык итеп пәйгамбәрләренә ярдәм итте, ничек итеп рәхмәтен индерде, ничек итеп аларга нигъмәтләрен бирде. Һәм менә бу көннәрне Аллаһ Тәгалә атый Аллаһ көннәре дип. Һәм Аллаһ Тәгалә әмер итте безгә бу көннәрне искә төшерергә. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва лaqad арсална Муса биаятина ан ихриж қаумака мин зулумати иля нур, ан ахриж қаумака мин аз-зулумати иля нур." Тахқиқ без Мусаны дәлилләр ва мугъҗизалар белән пәйгамбәр итеп җибәрдек. Халкыңны батыл дин караңгылыгыннан чыгарып хак дин яктылыгына керт дип. Ва заккирхум би айямиллах. Һәм аларга Аллаһ Тәгаләнең көннәрен искә төшер. Ягъни менә монда Аллаһ Тәгалә безгә әмер итә, Муса алейһиссаламга әмер итте һәм безгә дә әмер итә Аллаһ Тәгаләнең көннәрен искә төшерергә. Һәм Муса әйтте: "Ва из қала Муса лиқаумихи." Һәм Муса әйтте кавымына: "Узкуру ниъматаллахи алейкум." Сезгә Аллаһ Тәгалә биргән нигъмәтне искә төшерегез. "Из анҗакум мин али фиръаун." Ул сезне Фиргавыннан коткарды. Аллаһ Тәгалә Юнус сүрәсенең 90-нчы аятында әйтә: وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. Banu İsrailni диңгез аркылы үткәрдек ди Аллаһ Тәгалә. Тәкәбберлек ва дошманлык белән алар артыннан Фиргавун һәм аның гаскәре куып чыктылар. Бану Исраил өчен ачылган су аралыгына кирип бата башлагач, Фиргавун әйтте: "Иман китердем, Бану Исраил иман китергән Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга яраклы илаһ юк, һәм мин мусламаннардан" дип. Ягъни бата башлагач, үлем килеп җиткәч, Фиргавун шундый сүзләрне әйтте. Амының кадәр Аллаһ Тәгалә Фиргавун турында әйтә: "Вастакбара хува ва джунудуху фил арди бигайрил хак ва занна аннахум илайна ла юрҗаун." Фиргавун
Һәм аның гаскәре хаксыз тәкәбберләнделәр Мисыр җирендә. Үлгәннән соң безгә кайтаралмабыз дип уйладылар. Һәм без аны һәм аның гаскәрен алдык, тоттык ди. Һәм кара зулым кылучыларның ахыры ничек була диде Аллаһ Тәгалә. Ягъни Аллаһ Тәгалә Муса алейхиссалам Фиргаун һәм аның гаскәре арасында яшәде. Ислам диненә чакырды, ләкин авырлык күрде. Аңа карата зулым кылынды. Һәм Муса алейхиссалам Аллаһ Тәгалә турында гел яхшы уйда иде. Һәм Аллаһ Тәгалә аңа ярдәмен күрсәтте. Бу Фиргаун әйтә иде: "Я җәмәгать, сезнең өчен миннән башка илаһ бар дип белмимен", дип әйтә иде. Мин генә сезнең илаһыгыз дип. Фахашара фанада фaqala анна раббукумул а'ла. Үзенең кавмен гаскәрен җыйды ва кычкырып нида кылды: "Мин сезнең улуг Раббыгыз" дип кычкыра иде. Ләкин бата башлагач үзенең иман китергәнен белдертте, ләкин аның бу иманы кабул ителмәде. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә: "Әвәләм ясиру фил ард". Алар җир өстендә йөрмиләрме? Үзләреннән элекке кавымнарның иман китермәгәннәрнең ахыр хәлләре ничек булганын да күрмиләрме? Ничек итеп Аллаһ Тәгалә аларны юк итте? Бит алар безгә кадәр кавымнар безгә карата көчлерәк иде. Безгә карата зуррак биналар төзиләр иде. Ләкин Аллаһ аларны гынахлары өчен газап белән тотты. Аллаһ газабыннан алырга килүдән туктатучы булмады. Аллаһ Тәгалә газабын җибәрсә, беркем дә туктата алмаячак. Һәм Муса үз халкын җыеп юл тотты. Һәм Фиргаун да артыннан барды. Һәм диңгезгә килеп җиткәч, иманлы, загыйф булган кешеләре кычкырдылар: "Менә безне хәзер куып җитәләр" дип. Ләкин Муса тагын да Аллаһ Тәгаләгә ышануын күрсәтте. Аллаһ Тәгалә генә таяныч дип күрсәтте һәм әйтте: "Юк, инна ма'ия рабби саяхдин". Минең белән Раббым, ул мине юлдан аббарачак. Ягъни безгә хәсрәткә төшәргә бирмәячәк. Һәм Аллаһ Тәгалә Муса алейхиссаламны коткарды һәм Фиргаунны батырды. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә: "Инна ланансуру русулана валлазина аману фил хаятид дунья ва яума якумул ашхад". Без һичшиксез үзебезнең илчеләребезгә һәм иман китергән кешеләргә ярдәмебезне бирәчәкбез. Фил хаятид дунья, дөнья тормышында, ва яума якумул ашхад, һәм инде кыямәт көнендә. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва кана хаккан алейна насрул муъминин". Һәм Аллаһ Тәгалә үз өстенә хак итеп алды мусламаннарга ярдәмне күрсәтергә. Ләкин мусламаннар Муса кебек Аллаһ Тәгалә турында дөрес уйларга тиешләр. Аллаһ Тәгаләдә генә таяныч табырга эзләргә тиешләр. Һәм менә ничек Аллаһ Тәгалә әйтте: "Ва заккирхум би айямиллаһ". Аллаһ Тәгаләнең көннәрен аларга искә төшер. Шулай итеп, Коръәндәге килгән Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламның хадисләрендә килгән Аллаһ Тәгаләнең көннәрен искә төшерергә тиешбез. Анда шул мисалларда безнең өчен күп гыйбрәтләр, вагазлар бар. Һәм иң күп кыссасы китерелгән ул Муса алейхиссалам. Хәтта Коръән галимнәре әйтте:
кадал Кур'ану ан якуна куллаху ли Муса. Кур'ан тулысынча Муса турында була язды диделәр. Ягъни иң күп кыссасы китерелгән ул Муса алейхиссалам. Һәм безгә аның тормышын өйрәнергә кирәк. Инна фи залика лa'ибрatan лиман яхша. Дөреслекдә бу кыссаларда безнең өчен Аллаһ Тәгаләне курка торган кешеләр өчен гыйбрәт бар. Ләкин Аллаһ Тәгалә монда сыйфатлады, нинди кешеләр өчен гыйбрәт була ул? Аллаһ Тәгаләне курка торган. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Инна фи залика лаая ва ма кана аксарухум муъминин." Дөреслекдә монда бу кыссаларда мугъҗиза бар, ләкин күбесе ышанмый. Ва инна раббака лахуал азизур рахим. Хам Раббың ул газиз рахим. Хам Аллаһ Тәгалә менә монда әйтә: "Лиман яхша", кем Аллаһ Тәгаләне курка. Аллаһ Тәгаләне кем курка? Аллаһ Тәгалә әйтә: "Иннама яхшаллаху мин ибадихил улама." Дөреслекдә Аллаһ Тәгаләне курка. Гыйлемгә нигезләнеп галимнәр. Ягъни шин курку ул гыйлеме Аллаһ Тәгалә турында булган гыйлемле кеше генә курка ала. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шуңар күп хадисләрендә безгә гыйлем алырга чакырды. Һәм әйтте: "Ман юридиллаху бихи хайран юфаққиху фид-дин." Кемгә Аллаһ Тәгалә яхшылык теләсә, юфаққиху фид-дин, динне аңлауны бирә. Динне аңлауны бирә. Шулай ук Аллаһ Тәгалә әйтте: "Фалаула нафара мин кулли фирқатин таифа лиятафаққаху фид-дин ва лиюнзиру қаумахум иза раджау илейхим лааллахум яхзарун." Аллаһ Тәгалә кушты, һәрбер җәмәгатьтән төркем кеше гыйлем алырга, төркем кеше чыксын, Пәйгамбәрбез янына барсын, аннан гыйлем өйрәнсен. Аннары соң халкына кайтып, халык алар янына җыелсын. Лааллахум яхзарун, бәлки алар тәкъвалы булачаклар, бәлки алар харамнан ерак булачаклар. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтте: "Ку анфусакум ва ахликум нара." Үзегезне һәм гаиләгезне уттан саклагыз. Үзегезне һәм гаиләгезне уттан саклагыз. Иң беренче итеп без үзебезне сакларга тиешбез, аннары соң гаиләбезне, балаларны, хатыныбызны. Һәм Ибн Аббас бу аятны тәрҗемә кылганда, тәфсир кылганда әйтте: "Ай аллимухум фаққихухум." Ягъни гыйлем бирегез аларга. Гыйлем бирегез аларга, аңлатыгыз динне. Ягъни үзегезне һәм гаиләгезне уттан саклагыз, ягъни гыйлем истәгез. Аллаһ турында, кыямәт көне турында. Һәм гаиләгезгә дә моны өйрәтегез. Аларга да кушыгыз гыйлем истәргә. Аларга да кушыгыз шул гыйлем буенча яшәргә. Һәм шуңар менә бу Муса кыссасы зур гыйбрәт булды безнең өчен. Аллаһ Тәгалә безне, әгәр дә без аның турында яхшы уйласак, ярдәменнән калдырмаячак. Аллаһ Тәгалә зулым кылучыларны да калдырмаячак. Аларга да, зулым кылынган кешеләргә дә хакларын кайтарачак. Һәм зулым кылган кешеләрдән хакны алачак. Һәм шулай ук без Аллаһ Тәгаләдә таяныч эзләргә тиешбез. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Мәккәдә яшәгәндә Курайшлар Гашура көнне, ул инде Мухаррам аеның 10-нчы көнендә ураза тоталар иде. Хәтта Курайшлар ураза тоталар иде. Ләкин Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям белмәгән иде ни өчен. Ул ураза тота иде, ләкин мөэминнәргә, мусламаннарга кушмый иде. Мәдинәгә күченгәч, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям яһудләрнең бу көнне ураза тотканнарын күрде һәм сорады: "Ни өчен сез бу көнне ураза тотасыз?" Һәм алар әйттеләр: "Бу бөек көн, ягъни бер Аллаһ Тәгаләнең көне. Кашан Аллаһ Тәгалә ачык итеп үз көчен, кудрәтен күрсәтте,
Бану Исраилга нигъмәтен бирде. Һәм Муса алейхиссалам Фиргавуннан, Аллаһ Тәгалә аны Фиргавуннан коткарганы өчен шөкер итеп бу көнне ураза тотты. Һәм шуның өчен без ураза тотабыз. Муса алейхиссаламның сөннәтенә ярып дип яһүдләр җавап бирделәр. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: без хаклырак сездән бу көнне ураза тотырга. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бу көнне ураза тотты һәм мусламаннарга да фарыз итеп бу көнне ураза тотырга кушты. Ләкин аннары соң зак вакыт үтмәде, Рамазан ае аятлары инде һәм Рамазан ае бу фарыз уразаны сөртте. Бу ураза сөннәт дәрәҗәсенә, фарыз дәрәҗәсеннән сөннәт дәрәҗәсенә төште. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бу көндә ураза тотуның фазилаты турында әйтте. Бу көннең уразасы бер еллык гынахларның гафу итүенә сәбәп булып тора диде. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям дәвам итте бу көнне ураза тотуда һәм мусламаннарны да шакырды бу көнне ураза тотырга. Ләкин инде соңгы елны әйтте: әгәр дә киләсе елга яшәсәм, бу көнгә хәтлек яшәсәм, мин 9нчы көнне дә тотачакмын диде. Менә инде бүген безнең җомга көне, Мухаррам аеның 9нчы көнне, кем ураза тота бу көнне бик яхшы. Ләкин инде сөннәт булып тора Гашура көнне тотырга, аннан да фазилатлырак булып тора 9нчы һәм 10нчы көнне тотырга. Һәм бар хадис, ул хадис загыйф булса да, галимнәр аның буенча гамәл кылдылар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Суму яуман каблаху ау яуман ба'даху", ураза тотыгыз аңа кадәр булган көнне яки аннан соң булган көнне. Ягъни Гашурага истәп, аңа кадәр булган көнне яки аннан соң булган көнне. Һәм галимнәр әйттеләр: әгәр дә 9нчы көнне ураза тота алмасаң, 10нчы, 11нчы көннәрне ураза тот диделәр. Ул хәерлерәк булып тора. Ләкин Гашура көнне үзен генә дә тотып була. Монда инде тыю юк. Шуңар инде иң фазилатлы булып тора ул 9нчы, 10нчы көнне тотырга, аннары соң 10нчы, 11нчы көнне тотырга, аннары соң 10нчы көнне генә тотырга. Әгәр дә мусламаннар үз арасында хилаф туса, ай башландымы, ай башланмадымы, бу очракта галимнәр шакыралар 3 көнне тотырга: 9нчы, 10нчы һәм 11нчы көнне. Инде безнең бүген 9нчы көн, иртәгә шимбә көне 10нчы көн. Инде мин сезне бу көнне ураза тотырга шакырамын. Һәм инде бу исәптән бездә мәчеттә ифтар булачак шимбә көнне. Һәм инде воскресенье көнне шулай ук ифтар булачак, әгәр дә кем 11нчы көнне тотса. Аллаһу акбар, Аллаһ